Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар хакында. Коронавирустан прививка ясатырга мөмкин булган медицина учрежденияләре исемлеге киңәйтелде. Вакцинацияләүгә 6-нчы шифаханә дә кушылды. Сиреналар һәм утлар белән бала тудыру йортына ЮХИДИ хезмәткәрләре йөкле хатын-кызга булыштылар. Татарстанда яшәүче 87 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның 7 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 13 гыйнвар көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 14449 очрагы теркәлде. Аларның 11082-се терелгән, 21-е узган тәүлектә. Чаллыда коронавирустан прививка ясатырга мөмкин булган медицина учрежденияләре исемлеген киңәйттеләр. Вакцинацияләүгә 6-нчы шифаханә дә кушылды. Хәзер Спутник ВИВ прививкасын теләгән һәркем ясата алачак. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр шәһәрдә вакцинация бары тик 7-нче санлы шифаханә базасында гына үткәрелде. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Нина Сысоевага 69 яшь, ул актив яшәү рәвеше алып бара, шуңа күрә үзен сакларга һәм COVID-19дан вакцинация ясатырга булган. Пенсионер 6-нчы поликлиникага беркетелгән. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда, вакцинацияләүгә язылуда проблемалар тумаган. Страшное заболевание, кажется, ведь. Столько людей умирает. Вот обезопасить себя решил. Катаемся, ездим, ходим куда-то. Мало ли где что подцепим. Нам тем более старикам надо. Вот из-за этого пришла. Вообще-то я человек родом из Советского Союза, когда вакцинация была обязательно для всех. И я это поддерживаю. И сама я вакцинируюсь от гриппа, от пневмококка уже очень много лет. Поэтому, когда появилась возможность сделать прививку от ковида, я в числе первых. Вакцинация алдыннан пациентка COVID-19дан антитәнчекләргә анализлар бирергә, табиб-терапевтка тикшерергә, анализ нәтиҗәләрен алырга кирәк. В первую очередь прививаются медицинские работники, сотрудники школ, садиков, образовательных учреждений и других. Вакцина поступает поэтапно. Сама прививка проводится в 2 этапа с интервалом 21 день. То есть те, кто привились сегодня, через 21 день они у нас приходят на ревакцинацию. Спутник ВИ вакцинасы 18 яшьтән өлкәнрәкләр өчен билгеләнгән, гражданнар прививканы бушлай һәм ирекле рәвештә ясата ала. Хәзерге вакытта 6-нчы шифаханәдә коронавирус инфекциясеннән 300 кеше прививка ясаткан. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Мир картасына күчү вакыты озайтылды. Пенсия фонды идарәсе хәбәр иткәнчә, Россия банкы килеп туган эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә пенсияләрне һәм башка социаль түләүләрне Мир илкүләм түләү системасы карталарына мәҗбүри күчерүне 2021 елның 1 июленә кадәр озайтты. Исегезгә төшерәбез, бу таләп пенсия һәм башка социаль түләүләр алучы гражданнарга гына кагыла. Ул почта элемтәсел бүлекләре аша пенсияләр китерү белән шөгыльләнүче башка оешмалар аша кредит оешмаларында счетларга, ягъни банк картасына башка түләүләргә кагылмый. Алар өчен берни дә үзгәрмәячәк. Пенсияләр элеккеге схема буенча биреләчәк. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Чаллыда татар шамайленә хатын-кыз карашы күргәзмәсе ачылачак. Анда чаллы рәссамнары Шулпан Шарифуллина, Зөлфия Мөхәммәдинова һәм Ләйсән Вәлиуллинаның иҗади эшләре тәкъдим ителәчәк. Рәсемнәр кешеләрне туган якның тарихи үткәне һәм бүгенгесе белән бәйли. Төрле милләт һәм төрле диндәге кешеләрнең игътибарын җәлеп итә. Алар шулай ук сәнгать ярдәмендә милләт-ара аралашуның ачык мисалын күрсәтә. Күргәзмәдә Лениногор шәһәреннән ирле-хатынлы Рушания Гаязова һәм Атлас Галимовның да 18 эше тәкъдим ителгән. Декоратив гамәли сәнгать дәресләре Рушания Гаязованы татар шәмәйленә алып килә. Физик мөмкинлекләре шикле булуга карамастан, аның эшләре ихтыяр көче һәм иҗат итү теләге белән
сугарылган. Туган телләр һәм халыкара ярдәмлеге елына багышланган күргәзмә үз эшен 15 гыйнвардан 15 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Сиреналар һәм утлар белән бала тудыру йортына ЮХИДИ хезмәткәрләре йөкле хатын-кызны бала тудыру йортына озаткан. Аның тулгагы Сидоровка бистәсендә өендә башлана. Юлда машиналар иң күп йөргән вакытта иртәнге сәгать 9-да шуннан ашыгыч рәвештә Кама балалар медицина үзәгенә барырга туры килә. Бәхеткә каршы бала тудыручы ханым ЮХИДИ хезмәткәрләренә очрата. Алар аны бала тудыру йортына кадәр озата бара. Бүген бәхетле әнине һәм аның бәләкәй улын өйгә чыгардылар. Бала тудыру йортыннан чыгу тантанасында автоинспекторлар һәм безнең төшерү төркеме дә катнашты. Гөлгенә Бахавадинованың тулгагы 9 гыйнвар көне иртән башлана. Аның янында сеңлесе була һәм ул аны бала тудыру йортына озата бара. ЮХИДИ хезмәткәрләре ярдәмендә алар медицина учреждениесенә тиз арада барып җитә. Время было 9 часов, час пик, пробки были такие в городе. Надо было до медгородка с Сидоровки доехать. Подошли к сотрудникам ГИБДД, попросили их сопроводить, и они вот сопроводили. Автоинспекторлар шәһәрдәшебезне бала тудыру йортына озатып кына калмыйча, идегә чыгару тантанасына да килделәр. Бүләк итеп алар автобишек тапшырды. 9 января у экипажа отдельной роты ДПС ГИБДД города Набережные Челны, оформлявшего дорожно-транспортное происшествие на проспекте Казанский тракт, остановился автомашина Hyundai, водитель которой пояснил сотруднику полиции, что его тетя, женщина 84 года рождения, находившаяся в салоне автомобиля, беременна, и у нее начались схватки. Инспекторы ДПС незамедлительно сообщили о происшествии дежурную часть ГИБДД и, применив специальные звуковые и световые сигналы, оперативно сопроводили семью до больницы, где женщине оказали своевременно необходимую помощь. Әни кеше һәм сабый үзләрен яхшы хис итә. Малай гаиләдә икенче бала. Бахавадиновларның өлкән кызларына 14 яшь, малай исә Ислам исеме кушканнар. Тяжеловато. Тяжелее, чем первый, да? Да. Ну, сколько часов продолжалось? Как все? Сами рожали? 3 часа где-то, да. У меня схватки просто уже быстро были. Поэтому испугались, остановились, попросили. Чтобы на пробках как бы не стоять, на светофорах не стоять. Кама балалар медицина үзәге хезмәткәрләре сабыйның сау сәламәт туын белдерә. Бала табучы ханымнар исә биргә полиция затуында еш килә икән. Это не первый случай. Бывает, что у нас женщины попадают различным способом, в том числе и с сотрудниками ГИБДД. Мы, конечно, им очень благодарны, что они пришли на помощь. Родился здоровый, крепкий малыш, мальчик, 3400 весом. Мама чувствует себя прекрасно, мама родила самостоятельно. И мы надеемся, что мальчик будет расти здоровым и только радовать родителей. Бала туу вакыты җиткәч һәр секунд санаулы. Әни кеше тиз арада медицина учреждениесеннән китерү мөһим. Хокук саклаучылар ярдәме белән бәләкәй чаллылар, табиблар ярдәмендә һәм проблемаларсыз якты дөньяга килде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам һәм барча шәһәрдәшләребезне дә иске яңа ел белән котлыйм. Круглосуточный медицинский центр. Анализы, уколы, капельницы, ЭКГ, врач на дом, вывод из запоя. Без выходных и праздников. В клинике и на дому. Телефон 30 00 03. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.